Жырлап эшләсәң, жырлап яшәрсең. Аны кер машинасы жырларга өйрәтә. Мажаралар ярата. Катун елгасында шаман белән бергә калып коткару авазы сала. Америка бизнесменнары белән очрашып, миллионнар эшләү серләренә төшенә. Һәм әлеге ачылышлардан курыкмаган ашык кунак бүген. Ашыктан ашык әңгәмәгә дә әзер. Серләрен ачармы? Хәзер беләбез. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бездә бүген күп кырлы шәхес Гөлнур Галиева кунакта. Хәерле көн, хөрмәтле кунагыбыз. Хәерле көн, Мәйдан каналындагы дуслар, ашыктан ашык тапшыруы. Хәерле көннәр телим барыгызга да, тамашачыларга да шулай ук исәнлек, саулык, матур көннәр телим. Сез шундый якты кояш сыман. Менә шундый сорау биреп китәсем килә. Быел инде сезнең юбилеегыз икән. Түгәрәксән, матурсан. Шулай да юбилейлар ул кешенең пенсия яшеме, гомеренең уртасымы, әллә инде гомумән яшьлек һәм барысы да башлана гына мәле ул. Ул инде юбилей елы минемчә бер ниндидер нәтиҗә ясый торган вакыт чор дип уйлыйм инде. Һәрберсенә ниндидер нәтиҗә бара. Нәтиҗә бара, әйе. Мин гомер буе инде үзем теге нәрсәгә шундый гел яңалыкка, матурлыкка омтылып яшәдем. Истемдә гел таулар шикелле торды. Менә шушы иҗат белән шөгыльләнә башлаганнан соң үз юлымны таптым дип уйлыйм. Миңа җиңел хәзер, бик тә җиңел шигырьләремә, җырларыма, үземнең кичерешләремне салам да, шулай итеп халыкка җиткерәм, шулай итеп бушанам да. Менә быелгы ел бик нәтиҗәле булды дип уйлыйм инде мин. Сез менә шул кадәр күп кырлы шәхес, шагыйрә дә, композитор да, автор башкаручы да, әле төп хезмәтегез бөтенләй танылган заводның кадрлар бүлеге белгече. Моның кадәр дөнья энергиясын кайдан ала менә безнең каршыда утырган шәхесебез? Беренчедән, менә шул хезмәттә булу, хөкүмәт хезмәтендә булу, ул бик кешене бик тәртиптә тота, шикләрдә тота, шикләрдә тота, үзенне һәрвакыт шундый бер шикләргә куясың, шуңа омтыласың һәрвакыт. Иртүк йокыдан торасың, эшкә барып кайтасың, үз вакытында бөтенесе эшләнә. Булай бит инде ял иткән вакытта әзрәк иркәләнеп, назланып, йоклардан торасы килми, көне буе шулай үтә. Бу көн сайын сине бер шундый дисциплинада тота. Бу инде балачактан килде бе? Әтияни тәрбиясеме? Барсында өлгөрү. Берәүләр эштән кайта да, шуның белән шул. Сез әле тагын кайларга гына өлгөрмисез. Уникаль тәрбия. Шулайдыр дип уйлыйм инде. Кичкенә вакыттан бит инде 10 яшь, миңа 10 яшь вакытта инде минем әнием авырып, урын өстенә ятты. Шул 10 яшьлек кыз бала бөтен идәге килен сымак хатын кызын бөтен эше минем иңнәремә ятты ул вакытта. Ашарга пешерү, кер юу, абыйларны менә карап, шундый мәктәпкә зату киендереп, үтүкләп, җыештырып, бөтенесе дә минем иңнәремә ятты. Әле менә минем абыем, бер абыем Мүлмә мәктәбендә, урта мәктәпкә барып укыйдыр, шунда аннан сораганнар, әле менә яңа гына исемә килеп төште ул минем. Рәйхан, синең бит әниең урын өстендә ята. Син ничек менә һәрвакыт үтүкләнгән, чалбарларының стрелкалары менә шуның хәтлеттеге. Барысы да тәртиптә. Барысы да тәртиптә, әйе. Ул әйткән, менә минем шундый сеңгелем бар. Ул мине шулай карап, чиста иттереп, кеше янына чыгара дип шулай әйткән. Түбәнсәрдә авылыннан Мүлмәгә мин барып 6 километр шунда барып укыдым. Анда инде мине бөтен кеше белә иде. Ул миңа шуның хәтле презентация ясаган минем абый. Мин килгән, бу бит Рәйханның сеңгесе, бу бит Гөлнур дип мине. Йолдыз. Мин анда инде бөтен кеше белеп, хөрмәт итеп, укытучылар мине шунда ук зурлап, менә хөрмәтли башлаганнар иде инде. Сез инде 17 яшьтә үк кирләр юу, шундый катлаулы эшләр сезнең җилкәгезгә төшкән. Шул кир юу машинасы мине җырларга өйрәтте дисез. 17 яшьтә түгел. 17-рәк, әйттем бит 10 яшьтә. Кир юу машинасын 17 яшьтә алганнар. 10 яшьтә миңа уже кир юу машинасын алды,
Авыл халкы мин инде жәлләп, бик авыр, авыл җирендә шулай бит инде ул керләр пычрана. Әйдә алып бирегез әле шуңа кер машинасы дип инде миңа шул яшьтә үк инде кер машинасы алып бирделәр. Теге түгәрәк машина инде ул әйләнеп утыра, аның тавышы. Һәм сез шуны янында җырларга өйрәнгәнсез. Әйе, мин шунда кушылып, шунда шигырь дә чыгарадырым, и шунда ук җырлыйдырым. Бу нинди машина иде? Тылсымлы машина була. Тылсымлы машина булды ул, ие. Шулай да Гөлнур ханым, моңнаны төрле чыганаклардан да табып була дигән сүзме бу? Ул кирүү машинасында да бер күрәгенә белергә кирәк. Нәтиҗә Әйе, матурлыкны, моңны күрәгенә белергә кирәк. Ул күңелдә менә берәр төрле изгелекне күрсән, берәр төрле матурлыкны күрсән, ул үзеннән үзе килеп чыга менә. Кайбер шигырьләргә алай бик осатки чыкмый, ә кайбер шигырьләргә уже язган вакытта үзе кие чыга. Мин шуңа аптырыйм. Ул киләнеп тора уже үзеннән үзе. Минем инде киләрем күбрәк моңлы киләр инде, күбрәк моңлы иттереп җырлыйм. Аранжировщиклар әйтәләр инде үзе. Но синең характерыңга бит күңелле җырлар килешә, биеп җырлый торган килешә. Әйдә берсен булса да инде эшлик күңелле иттереп. Шундыйрак теге тизрәк булган мотивларны истәп җибәрәләр кайвакыт үзләре инде. Бу сезгә туры килә билгеле. Килә характерыма, миңа бөтенесе дә туры килә. Үзем моңлы бала нишләптер. Моңлы. Моңлы элегелектән әйе. Шул моңыгыз белән безнең тамашачыларыбыз белән дә уртаклашып китегез әле. Сау булыгыз, козылар, сау булыгыз, сез әйләнеп кире кайтыгыз, гамәлләрне дәвам итәргә, бар бу җирдә тулы хакыгыз. Әфәрин. Искиткеч. Менә шушындай ханым килеп утыргач, без инде әлбәттә мәхәббәт турында да сорауны кузгатмыйча калдыра алмыйбыз. Гөлләр яратасыз. Гөлләрне бик яратам. Бик яратасыз, чынлап та. Нигездән күчкән мәхәббәт икән. Сезнең өчен мәхәббәт ул нәрсә? Шушы көннәрдә генә мәхәббәт, бәхет, нәрсә ул дип шундый сорау биреп, үзем кайвакыт шулай сорыйм да, үзем шигырь юллары белән җавап та бирәм инде күп вакыт. Менә мәхәббәтне инде аны төрлечә күрергә була бит, әйме? Мәхәббәт гөлләргә карата, менә табигать җанияләренә, хайваннарга, кошларга, котларга дигәндәй. Аннарысын мәхәббәт үзенең балаларыңга, ана мәхәббәте, балаларга булган мәхәббәт, әтиянигә, туганнарга мәхәббәт төрле кырлы. Шулай ук. Мәхәббәт була инде тагын хатын-кызларның ир-атка карата мәхәббәте, ирләрнең хатын-кызга карата мәхәббәте. Ул инде мин уйлыйм инде бик изге әйбер дип. Мәхәббәт хисе тиеп яшәү зур бәхет инде ул әлбәттә. Нәрсәгә генә булмасын, менә минем көзгә карата мәхәббәтем бик зур. Шул көз турында менә уже көзгә кергәннән соң гына да бер унлап шигырь язганмындыр. Көзне. Яраткан ел фасылыгыз мәлек. Яраткан ел фасылы, туым да бит инде көз оенда инде. Әйе. Мин көзгә гашык дип даже шулай шигырь яздым, даже иҗат иттем шигырьне. Сагышлы вакыт диләр. Сезнең өчен ничек шатлык китерә сагышлы көз? Юк, бер дә сагышлы дип әйтмим. Кешәйтә бит инде, вот яз көне гашык булырга кирәк. Яз көне бит инде бөтен дөнья яшәреп китә, яшәеш башлана диләр име? Мин ул вакытта әллә йокыдан, кышкы йокыдан айнып бетәлмим. Һич кенә дә аңлый алмыйм үземнең хәләтемне, менә шул хәләтемне име? Аюлар һәм Гөлнур Галимова. Мин шуның белән дә аерылып торамдыр инде теге кара каргалар арасында ак карга булып инде. Кеше яз көне гашык була, мин минем бөтен гашык булганым минем көз көне. Табигатькә гашык булып, бөтен матурлыкны күреп, тоеп, һәрбер яфракны беренче күргән шикелле карыйм. Мин анда ул видеолар төшереп, репортажлар ясап, агач төбендә туктап, менә мин әле шундый матур агач төбендә бүген дип шулай төшереп йөрим. Сез бик хыялый кеше, илһамлы кеше буласыз. Җомга сайын сез берәр шигырь иҗат итәсез икән. Бу изге көн сезгә илһам бүләк итәме? Ничек аңларга?
Мин дөресен әйтәм, әйме. Бабай кичкенә вакыттан өйрәткән дугаларны гына беләм үзем, бит, әйме. Дини тәрбия. Айырым теге дугалар өйрәнеп, алай айырым укып, мин аларны белмим дөресен әйткән вакытта. Ну, нишләптер шул үземнең Аллаһ Тәгаләгә шунлап торып ышануым, аның ярдәме тиюен белеп инде, мин үземнең рәхмәтемне шул шигырьләр аша белдерәм. Дугаларымны укый белмәсәм дә кешегә җиткерәм шуны. Ул бит инде барыбер ничектер тәрбияви, ясый кешене тәрбиягә үтәрә. Хит мин әйтәм, шулай булса да, әзрәк кешеләргә әзрәк шундый ярдәмем тисен дип тә уйлыйм инде. Сез әле мине тапшыру башында төзәттегез, бер генә шигырь түгел, көненә 3-4 дә язам дип. Әйе. 3-4 шигырь язу. Шул 3-4 шигырьне мин эшкә инде юлда иртә белән эшкә барышлый уже. Кеше берсе белән сөйләшеп бара, анда әйтеп бара, мин карап, анда күреп, матурлыкны күреп, минем уже юлда барганда ук уже шигырь юллары туа. Башта минем элек алай бик хәтерем дип әйтәлмидер, аларны мин хәтерләп кала алмыйм, менә үзем язган шигырьләрне. Но яза башлагач, алар үзеннән үзе шишмәне гел чистартып торырга кирәк аны, теге ул ургып, илһам агып торсын өчен аны гел чистартып торырга кирәк икән, гел нидә булырга тиеш, хәрәкәттә булырга тиеш. Шуңа күрә минем өчен бер давырлыгы юк. Элегрәк миннән даже менә шулай дип сораучы булды, уже танылган шагыйрәләр, күрәләр бит инде интернет челтәрләрендә. Шигырьләремне шулай куя башлагач, башта үзем өчен генә язадырым. Язам да куям, булай кешегә чыгармыйдырым. Миңа сорау язалар, ничек син менә шундый мәгънәле шигырьләрне көн сайын көнгә шулай ничек яза аласың дип, миңа шулай сорау бирделәр инде. Мин әйтәм, ул миндә нидән, Аллаһ Тәгаләдән, табигатьтән килгән. Или мин менә ди яза алмыйм ди. Мин бер шигырьне атналар буе язам. Кешкә корректировать итә, аны төзәтә, кешкә бер шигырь килеп чыга ди. Мин әйтәм инде, яки сезгә мин әйтәм, илһам килмәгән вдохновение, или табигатьтән булмаган әйберне кишләп турысын әйтәм, туры сүзле мин. Юкмы юк? Юк. Булса була, булмаса булмый. Сез әле беренче концертыгызны иң зур концертлар залының берсендә, шәһәребезнең Пирамида концертлар залында зур анышлык белән үткәрәсез. Гаҗәп кыю адым, бик кыю адым. Ничек моңа кыюлык җитте? Сез тылсымчымы? Ильяс менә әлимә, хәзер менә әйткәч менә, күрәсезме, тәннәрем чыкты. Ашыктан ашыган шуның хәтле мин әле үземдә шак катып утырам, мин бу эшне ничек эшләдем икән дип. Хәзер кире кайтып. Менә уйлыйсың бит инде аны күрәсең, үзенә күрә бер горурлык хисе дә бар, әйме? Хап-кади бер заводта эшләп йөргән. Ләкин талант шәхес. Заводта эшләп йөргән, гади генә бер авыл хатын-кыз имә, шуны курыкмыйча, шуны башлап, шуны эшләп җиренә җиткереп, тамашачыларга ярарга тырышып, менә шулай итеп җаен белеп, килеп, Башкортстаннан килгән җырчылар миңа алар әйтәләр, безне бер инде монда бер әби каршыла торгандыр инде. Мин һәрберсен ачык йөз белән, "О, килдегез, ничек килеп җиттегез?" Һәрберсен каршы алып, шулай итеп бөтен концертларда йортыгызга кунак кабул иткәнсең, шулай, Biz de şoqatda Gülnur апа, син бит безгә караганда да яшерәк күңел халәтен белән дип шулай миңа әйттеләр, менә бер дә ялган түгел. Димәк, бу тылсымчының төп сере нәкъ кунак кабул иткәнсең, чын күңелеңне салып эшләүдә. Мин анда аның бит инде бәлки шулайдыр, ниндидер чыгым турында уйламыйсың, име? Нәрсәдә буенча уйламыйсың, именно кешенең күңелен күреп, кешегә ярарга тырышып, халыкка ярарга тырышып, менә шуңа күрә мин уйлыйм инде, Аллаһ Тәгалә шуңа бирә. Һәрвакыт менә үзе синең кайтарган эшләгән яхшылыкларыңа ул күп мәртәбәләр кайтарып бирә. Менә мин шуны аңладым. Гөлнур ханым ни өчен заводта кадрлар белгече вазифасында эшли? Һәм Катунь елгасында шаман белән бергә калып ни өчен ул коткару авазы салган? Һәм Америка миллионерларыннан нинди серләргә өйрәнә? Булар барысы да кыска вакытлар рекламадан соң безнең белән калыгыз.
Безнең җылы матур әңгәмә булды. Беренче өлеше хәзер тагында җылырак итеп сөйләшик әле Гөлнур ханым. Икенче өлешне дә тапшыруыбызның ачыктан-ачык әңгәмә. Сез инде менә танылган заводның кадрлар бүлеге белгече. Иҗаттан хайран гына ерак вазифа, шулай булса да иҗат уты сезнең күңелегездә бер вакытта да сүнмәгән. Яки ирсенчә дөрләп янып кына киткән. Шушы иҗат утының сүнмәвенең төп сәбәбе нинди соң? Нәрсә аны сүндермәде, саклады бу елларга кадәр? Мин уйлыйм инде аны табигатьтән бирелгән нәрсәне аны бит инде теге басып кына сүндереп булмый утны. Олай иттереп кенә мин әле үзем ут йылдызлыгы астында туганмын име. Дөрлисе ялкын дөрлиячәк. Шуны әйтәсез. Ялкын дөрли, аны бер нәрсә дә баса алмый икән. Суда, утта дигәндәй заводтагы станок тавышлары да минем өчен бер илһам чыганагы булып тора. Менә әйтәм бит инде. Төрле тавышларга минем һәрбер тавышны үземә музыка кебек иттереп, бер мотив кебек иттереп кабул итеп алам. Бер кызык нәрсә сөйләп алыйм әле. Мин инде гомер буе урынны эшләдем, начальник, җитәкче булып эшләдем 10 ел буе, аңарчы мастер булып эшләдем. Заводның бөтен технологиясын, чертежларын бөтен яттан беләсез. Беләм, әйе, бөтенесе дә диярлек минем кул аркылы узды. Ну, укыганда да тырышып укыдым. Кызыл диплом белән бетердем бит. Әйе, мин үзем журналистика бүлегендә укырга тиешим. Репортаж дигәннән менә шул бит инде гел төшереп, репортажлар ясап, анда кешегә шулай гел кулда телефон, гел шундый әзмәс шундый репортаж. Кызык. Бүгенге тапшыруда сез аз гына булса да үзегезнең кәсебегездә, балача хыялыгызда. Шулаймы? Әйе. Мин эшкә бара торган җирдә, анда кеше кайвакыт вообще кеше булмый ул тирәдә. Мин шул аралыкка керсәм, бу мин аны җирем инде, бу минем взлетный полоса дим. Шунда керәм дә, очыш юлы бу минем. Илһам киләме? Әйе, шундый мин киләм дә инде, мин, наверное, шул теге самолет төзү заводында эшләгәнгә күрә, такой шундый взлет булгандыр, пирамиданың ишенә менеп киткәнмендер башта вакытта. Шуның ярдәме, шуның белән мин аны нитәм бәйлим дә, бер уйласаң. Шунда керешкән мин bir alga qarayım, bir artqa qarayım da bir kişi bulmasa, kışkırıp tırıp jırlap jiberem. Kişi yok, baram, jırlı baram. Şundan men kızlar aytırlar, Gülnur Fayzulovna, nersesiz munda işlep birisiz bu zavodda diler indi. Nişlep alay dep aytasiz. Ömür boyu aytam men munda indi, bu menim tuğan jırtım şekilli, ikinci tuğan jırtım şekilli. Siz bit bik matur jırlısız. Aytam qoyam bilesiz siz аны men aytam. Bilemiz indi, biz bit işitip turabız. Алар тегенде ашта билерләр дә, мин кеше юк дим бит, алга карыйм, артка карыйм, кеше юк. Алар ашта билерләр дә, мине тыңлап утыралар икән. Сез чыннан да маҗаралар яратасыз икән. Менә Катун елгасы буенда шаман белән генә калып, утыраучыкта адашкансыз инде, куткару авазы салгансыз. Америка бизнесменнарына миллионнар эшләргә өйрәнәсез. Сез маҗаралар яратасызмы? Хәзерге вакытта бит инде нинди дә булса артистан әйдә мине белән эшләргә шул компанияга, сетевой компанияга, хәзер бик каты модага кирип китте бит инде. Замана модасы. Замана модасы, но ул бик артта калган мода хәзер. Аны әллә качан башларга кирәк иде. Хәзер бөтен кеше теге эшсез, нисез утырган вакытта кешенең бит инде акчасы да юк хәзер ул әйберләрне сатып алырга. Бу тотынып эшләп алырга менә дигән бер кәсеп. Мин үзем анда регистрация ясап куйган ансы. Но минем аңа просто-напросто вакыт җитмидер сиңне әйткән вакытта. Баштарак беренче инде чынлап торып күзләр кабынып китә. Менә киләчәктә яшәр өчен аның бик зур менә этәргеч шул. Теге үз-үзеңгә ышаныч, ышанып карыйсың, син бер кемгә дә бәйле түгел. Үзен, үз юлын үзен салып, үзен шуннан бара аласың. Ирекле кеше, әйе. Шулай итеп мин андый нәрсәләргә бер кайчанда кире какмадым, чакырган җирләргә бардым. Шуңа күрә инде бик күп сәяхәт итәргә туры килде. Шаман белән эшләп бирдегез шулай. Күп шундый илләрдә булырга туры килде, шул семинарларга әйттем бит инде. Шул Америка бизнесменнарын шул якыннан прям менә шулай кара кашы шулай итеп алар белән аралашырга туры килде үз вакытында. Шулның аркасында даже Египетларга да барып җиттек, Венгриялар, Украиналар бер нәрсә дә калмады. Таулы Алтай Республикасына да барып чыктык. Шунда инде
Анда мине кызыксындырды инде шын шаман була дигәннәр инде. Ушак ягып, шаман белән бер тирәдә утыру. Аннары соң инде сплав, менә 4 баллы сплав. Мин элек инде кинолардан карап үзем прям тәннәрем шымырдап, куркып, шулай утыра идем кешене жәлләп. Булар төшеп китеп батмаслар микән? Ташкын көчле монда. Ташкын көчле, ул шундый пороги дип атала. Менә шуларны узып, тагын да үз-үземә ышана торган булдым. Ул елга инде ул Катунь Бик маҗаралы, серле. Бик маҗаралы, серле. Тау елгасы шундый салкын анда су. Анда әйтәләр инде, әгәр дә менә шул Катунь елгасына баткан кеше бер кайчан да батмый, сикергән кеше, уларны коткара, бәрбер китереп чыгара икән. Исән калдыра. Шуннан безнең шул бер группада инде бер егет шуны нитеп карыйсы килгән. Сынап карыйсы килгән, тикшереп карыйсы килгән. Сикергән бу суга шаман белән бит инде ут ягып утырабыз. Уты янмый дигән, кабыз алмый берничектә. Булай итеп тә карый, коры бит инде янмый. Нәрсәдер дөрестлек, монда нәрсәдер бар. Нәрсәдер җитми. Бер шей, нәрсәдер җитми. Табигать каршы килә. Шуннан теге егет чыгып килә судан. Тере. Яганда. Шуннан утта янып китте. Вот менә шул маҗара, шундый маҗаралы булды. Сезнең белән тапшыруның әңгәмәсенә әзерләнгәндә шалтыратып сөйләштек. Сез анда әйттегез, балаларым шөкер, икесе дә үз юлын таптылар. Әйе, Тормышта ул үз юлын табу эше җиңелме? Менә кичкенә вакыттан бит инде башта бер ниндидер хыял була. Менә мин артист булам, менә мин җырчы булам. Менә минем вообще да туры килми. Нәрсә, мин альпинист булам дип җырдым. Мин альпинист булырга тиешле кеше идем. Кыз кеше өчен бит. Или нинди дә булса, бер төрле спортсменканда шундый көчле. Менә бу мине теге шигырьләр, шул килер язу, ул минем теге ничектер второстепенный әйбер шикелле генә, алар үзеннән үзе булырга тиеш шикелле әйбер иде минем тормышта. Ул инде иң мөһиме булгандыр, наверное. Ул үзеннән үзе шулай тормышта барырга тиеш үз агымы белән һәрвакыт барырга тиеш дип мин аны аңлыйдыр идем. Балаларым инде икесе дә акыллы, искиткеч уңган булган. Мин әле кайвакыт шундый сорау да биреп куям үземә, каян туган, кем тәрбияләгән икән бу балаларны дип әйндәйме? Алар үзләре кайвакыт мине әни моны эшләргә ярамый, әни тиген эшләргә ярамый. Менә сезгә дә укытучылар булып өлгергәннәр. Әйе, мин әзрәк шулай теге легкийрак на подъем бит инде, шундый әзрәк воздушныйрак, шундый нирәк. Мин инде үземә бернинди ограничение да куймыйм, нишләптер теге. Чикләүләрегез юк. Ничек бар, шулай менә, әйе. Турысын әйтәм, нәрсә эшлисем килә, шуны эшлимме? Диптиресе шулай инде. Менә карагыз әле, иҗат, эш, бизнес, хыял, гадәти булмаган кешенең, гадәти булмаган хыяллары да барманы киләчәккә. Нинди хыял белән яши бүген Гөлнур Галимова? Мин менә әйткәнемчә инде минем әйттем бит, шушы ныгытып иҗат эше белән эшли башлаганчы, минем җилкәләремдә ниндидер
мин нәрсәнедер эшләп бетерә алмам кебек. Соңгы көн яшәгән шикелле нәрсәдер эшләп бетереп булмый. Нәрсәгәдер өлгермим. Көнгә бер-ике шигырь язып куймасам, нәрсәнедер эшләп бетермәгән. Бер-ике аудио яздырып куймасам, нәрсәдер җитмәгән кебек. Менә шул эшләр белән шөгыльләнә башлагач, минем эсләремнән таулар төште. Җиңеләеп калдыгыз. Җиңеләйде. Мин бит үземне таптым менә шунда. Үземне таптым, үземнең яраткан эшем, кешеләр тартыла бит инде, җырчылар да. Мин әйтешкә шундый концерт була, куябыз дип әйтешкә. Менә болай булган икән бу дигән фикер килдеме ул вакытта? Шушында булган икән бит минем. Әйе, ну ул юлны мин шул икәнен беләдер инде инде, миңа вакыт җитмәде дисең әйткән вакытта. Шулай да Гөлнур Галимованы бүген киләчәккә нинди көч илтә? Һаманда күңелдә, йөрәктә яшь булып калу дип уйлыйм инде. Яшь булып калу, күбрәк яшьләр белән аралашырга яратам мин. Олы кешеләр бит инде яшьләрне бик аңлап бетермиләр, әзрәк алар турында начар фикердә әйткәлиләр. Сез ничә яшьләр белән яратасыз? Мин күбрәк мин олы кешеләрне хөрмәт итәм, аларны хөрмәт итәм, хөрмәтлим. Миңа яшьләр белән, яшьләргә дә минем белән ничек җиңел, миңа да алар белән бик җиңел. Үзегезгә читтән карап, нинди киңәш бирер идегез? Әйтәсем килә дә инде үземә, әзрәк тукта инде, әзрәк әле менә бу көннәрдә генә шулай тынычланырга шигырьдә яздым. Әзрәк тукта инде, бераз ашыкма инде шуның хәтле, әзрәк тынычрак бул инде. Бераз туктап сабыр ит. Сабыр ит, әзрәк икенче төрлерәк кара инде бу тормышка дип. Юк, икенче төрлерәк карый алмыйм шул. Менә һаман нинди дә булса шундый матурлык калдырасы килә арттан, эс калдырасы килә, менә шундый гомерне бушка гына уздырасы килми бердә. Бу инде тапшыруыбызның соңгы сорауы иде, Гөлнур ханым. Әйтер теләкләрегез, фикерләрегез булса, рәхим итегез. Мин бит инде шагыйрә буларак, шундый хисле кеше буларак сезгә дә кичкенә генә күчтәнәш белән килдем үземнән. Үземнән шигыремне иҗат иттем. Шигырь юллары белән сөйләшәм бит инде мин күбрәк. Әйтегез әле, рәхим итегез. Бүген мин ачыктан ачык сөйләшергә дип килдем. Яраткан мәйдан каналга елмаеп килеп кердем. Нигә дисәң, бу мәйданда шундый мөлаем кешеләр, аларның күңеле иркен, һәр кешедә эше бар. Ачык күңел, якты чырай, килгән һәрбер кунакка. Әйдә син дә кунак бүген, түргә менеп кунакла. Онытмыйсыз бердә мине, сезнең белән бик рәхәт. Чын ихластан рәхмәтлемен. Булуыгызга зур рәхмәт. Сезгә дә рәхмәт, сезнең дә булуыгызга зур рәхмәт, Гөлнур ханым. Әле шушындый матур очрашулар алга табадан да насыйп булсын. Бик зур рәхмәт тамашачыларга да, үземнең иҗатымны яраткан, хөрмәт иткән барлык кешеләргә дә бик зур рәхмәт. Барысына да исәнлек, саулык, шушы көзге көннәрдә илһамланып, матур итеп исән-имин булсыннар. Шушындый матур шигъри нотада без инде тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Чынлап та, сез әле безгә бик кирәк, тамашачыларыбыз безгә бик кирәк. Шуның өчен рәхмәт, килеп безне сөендергәнегез өчен. Сезгә зур рәхмәт. Булуыгызга зур рәхмәт. I just fade away. I feel it. Fade I away. feel it. I Fade feel it. away, yeah. I think too I much. feel it. Your love is fading. I feel it. Roll up, hold up, pull up, I feel it. I love I wanna, I'm tryna Feel it. I'ma rock the boat, work the middle till it hurt I a little. feel it. Your love is fading. I feel. Boom, ba boom ba. Boom, ba boom ba. Boom, boom, boom ba, boom ba. Boom, ba boom ba. I wanna raise a child. I wanna raise a Автор ашлары, кулинар студия, банкет залы, караоке. 8-дән 50. Ашыгыз тәмле булсын. star so light, star so bright, first star I see tonight. Star so light,
Baby, there's no need to run. I love you. Шәп тапшыру булды. Чынлап та Гөлнур Галиеваның ашыктан-ашык әңгәмәгә сөйлисе серләре җыелган булган. Ашыктан-ашык әңгәмә, башка төрле әйтмәссең дә. Киләсе серләр инде, киләсе очрашуда булыр. Бүгенгә хөрмәтле дуслар, сау булыгыз.